Исәнмез, кадерле балалар, малайлар, кызлар. Бүген мен сөйләп китәрмен үзем турында әз генә, китапларым турында шигырьләр укырбыз. Мин үзем чиста ягыннан хәзерге көндә Казанда яшим. Китапларым монда күрәсездер, шактый җыелган икән. Иң яраткан китабым кайсы диләр? Алар барысы да якын инде. Менә бу бик яратам менә шушы китапны мин табиб алифбасы дигән. Менә ни өчен табиб алифбасы? Мин үзем һөнәрем буенча табиб, гомер буе табиб булып эшләдем. Шунда менә шундый кызыклы шигырьләр бар. Ул 20 ел менә шушы китапка икән, 20 ел. Аннары менә Шүрәли алифбасы, моңарда инде 10 ел узган икән. Менә шундый китапларым минем бар. Менә ничек яза башладым, безгә килде кунакка күренекле язучы Нургайсин. Шул көне буе үзе белән китап алып килде, шунда безгә укый. Мин тыңлап торам инде, мен 6-нчы класста укыдым монда. Икенче көнне турып, мәйтәм, Нур абый кебек мин дә язып карыйм әле. Менә шуннан китте минем. Язам, и шулай менә күпме китаплар хәзер җыелган күрәсез. Менә шушы китаптан берничә шигырь укыйм әле. Булышам дип атала. Түттәйләргә чиләк, су сибәм әле менә. Тизрәк җиләк өлгерсен дип булышам әбиемә. Җиләк кайчан пешәр диеп, көтеп карап йөримен. Иң беренче җиләкне мин әбиемә бирермен. Менә нәрсә ул җил? Кызык бит менә нәрсә ул җил? Мин менә нәрсә дип язам? Кояшны, күкне, болытны күреп була ди Җәмил. Ә җилне һич күреп булмый. Нәрсә соң ул, яни җил? Соравым улым бик җитди. Җил күзгә күренмәс кул. Ботка ашамаганнарны этеп кенә йыга ул. Менә монда нинди нәтиҗә ясарга кирәк? Ботка ашарга кирәк, балалар. Сәләмәт булырга. Эт зары. Хуҗам мине бик ярата. Üzülгәнем юк иттән, колбасадан, сыр майлардан, хәтта пряник, конфиттән. Хуҗамны мин дә яратам. Тик бер ягы ошамый. Шампуньлап югач, бер эт тә минем белән уйнамый. Песи нигә качты? Урамда бер песи йөри. Чыктым аның янына. Мә песикәй, аша дидем, күстәнәч бар аз гына. Ул мине күрүгә качты, куйрыгы торба сыман. Казылык телемен тотып, йөгерәмен артыннан. Ник качканын аңладым мин. Эт бүрек бит башымда. Песи аны күреп алган, һәм качкан миннән шуңа. Хәзер тагын менә мин тун кигән Акбай, безнең бары бәләкәгенә әйтебез, менә шуны белән пляжга төшкәнек, шунда шигырь туды. Салып куйдым төфлиемне, салдым мин күлмәгемне, су буенда кумда ятам. Кыздыр кояш тәнемне. Гәзиттән башлык ясадым, эссе капмас башыма. Акбаем да рәхәтләнеп, ятып тора каршымда. Ул да инде туны аша, кызынам дип маташа. Физкультура ясарга балалар, мин уйлыйм, сез ясыйсыздар дип, менә шул турда бер шигырь. Рәхмәт, физкультура. Чын егет узак йокламый. Уянгач сикереп тора. Саф һавада ярты сәгать ясый ул физкультура. Чын егеткә суык тими, хәтта -40-та. Ничек тисен һәр көн сайын салкын суда чыныкта.
Шын егет чаңгыда шуа, шана тимер аякта, мус куларын ныгыта ул, калмас өчен оятка. Мин дә ясыйм физкультура, син дә миннән калышма. Гел беренче булырсың син, һәр көрәштә, ярышта. Шәйхи Манур күренекле язучы, аның менә бер шигыре бар. Татарча да яхшы бел, урысча да яхшы бел. İkisi de bizning üçün en kerakli zatlı dil. Menä bu bizning kitapxana balalar Respublika balalar kitapxanasında Rusçada, Tatarçada mında bik aybet söyleşələr, balalar kelgəş, alara kitaplar birerler okurga. Menə onları tağ нәрсә телисем килә сезгә. Физкультура ясарга, onlar хәзер бит менә Kulunu sabunlap yuvarga gerek, maske kiyerge, bitlik gerek, distansı saklarga. Saklanırız, selamet bulğuz ballar, kitapxanalarga yürügüz, kitapны yaratığız. Şunda yaxşı bilirsiz. Tatar dilinde, Rus dilinde, hazır aytaylar 3 dil, İngiliz dilinde bilirsiz. Menä şunday menim tileklerim, kadirli balalar.